Барыгызга да сәлам. Бүген без татарлар штабында яшьләр якшәмбесе кичәсендә яңа ел алдыннан һәм безнең бүген шундый бик матур егет. Исемең нәйди әле, Зинһар? Хәерле кич, Айдар исемем була. Айдар. Безнең бүген яңа ел алдыннан шундый мәҗлес һәм шундый сорау бар. Узган 2000-дә уза торган 2025 ел синең өчен нинди ел булды? Нинди хисләр, уйлар калдырды? Нинди теләкләрең, зур хыялларың ашырга килеп чыкты? Нинди синең өчен нинди ел булды бу? Һәм икенче елга нинди теләкләрең бар? Ну, минем өчен бу ел бик актив килеп булды. Беләсез, анда ничек сәлинәләр бит качелләрдә, менә шулайрак. Ләкин инде елның ахыры җитә, нәтиҗәләр әйтсәк, инде яхшы якта ул ябыла. То есть елым яхшы үтте дип әйтәләмен мин. Күп хыяллар чынлап та ашыкты. Булды көтелмәгән әйберләр, ләкин аларны инде ул авырлыкларны чишәлдек, бөтенесе яхшы үтте. Яңа елга нәрсә, яңа өметләр белән, яңа хыяллар белән керәбез. Сау исән, шул ук сау исәнлекне сакларга кирәк, нәрсә башкаларга да телимен. Но менә син әйтәсең, качелләр кебек, значит, төрлечә булды ул синең, яхшысы да, начары да бераз булды. Менә әгәр дә синең турында 2005 ел турында сиңа кагылышлы фильм төшерсәк, әгәр дә ничек атар идең син аны, нинди жанрга багышлар идең? Ну, мин аны багышлар идем инде спорт чара жанрына. Шулай инде беләсез, мәсәлән, хоккей ягына качан синең төркемгә кертәләр, синең төркем кертә, синең төркемгә һәм вакытта инде барып синең төркемең җиңә. Яхшы. Качан инде шулай бер уен эчендә уен алышына бер яктан икенче якка, мәсәлән, бер 5-6 тапкыр. Менә шулай әйтер идем, качан шулай синең төркемең кертә, син шатланасың, синең төркемгә кертәләр, синең йөрәгең яна, менә шулайрак. Алайса, синең өчен 2025 ел бик актив ел булды. Бер дә тынычлыкта калдыра торган тыныч кына ел булмаган инде ул. Кызык та, актив та, спорт шикелле ярышу да булган. Менә шундый жанрда кабатлансынмы ул синең, актив булсынмы, или бераз тынычрак кирәкме сиңа хәзер? Бераз тынычрак инде мондай елларда кирәк. Ярар, нинди теләкләрең бар синең штаб татарларга һәм яшьләргә барысына да? Ну, беренчедән штаб татарларга шундый теләгем, яшьләр йөресен. Чөнки инде буыннар картая бара. Һәм кирәк инде яшкан, яшьләр, кайсылары гадәтләрне алып барыр киләчәктә дә. Икенчедән телимен татар теле күбрәк ишетелсен диеп, штабта килгәч бик шат ишетергә, һәм инде ул татар телен без ишеткебез киләсә, без аларны ишетергә тиеш яшьләрдән. Бөтенесенә телимен саулык, бөтен теләкләр үтәлсен. Һәм инде бөтен планнары ничек әйтергә уңышсын. Тормышка ашсын. Меня зовут Денис Ильдарович, я сам студент, аспирант, уже довелось преподавать также. Как для вас прошел 2025 год? Чем он запомнился? Каким он был ли он для вас особенным? Это действительно был яркий, запоминающийся год. Я встречал много интересных людей, как бы посетил очень много мероприятий. В целом год был не тяжелый и богатый на положительные, на позитивные эмоции. То есть вот что я могу в общем и целом сказать, так же как в плане развития такого по части карьеры, по части там учебы. Я вот закончил, получается, в этом году магистратуру и поступил в аспирантуру. Какие у вас есть планы? Как штаб татар входит в эти планы? Я очень многих знаю из штаба. По возможности, если меня о чем-то просят, помогаю, оказываю так или иначе содействие какое-либо. Я сюда хожу как бы душой, телом, отдыхаю, просто спокойно провожу время, общаюсь с интересными людьми, тоже завожу новые знакомства. Здесь всегда интересно. Разные люди бывают, в том числе известные люди, интересные гости, интересные спикеры. Вот что я могу сказать по поводу штаба татар. Ваши пожелания? Радоваться жизни, больше радоваться жизни, радоваться простым вещам, ценить каждое мгновение своей жизни,
как-то легче, проще относиться к некоторым вещам. Что бы ни происходило в жизни, никогда не опускать руки, не сдаваться, все равно продолжать дальше идти по жизни, развиваться, гнуть свою линию, если того требует ситуация. Вот, то есть хочу пожелать только, чтобы было больше позитива в жизни у людей. Всем здравствуйте, певица и автор песен Анна Соколова. Как для вас прошел 2025 год? Какие впечатления оставил? Что особенно для вас он принес? И вообще, чему он вас научил? Ну, для меня год был максимально насыщенным. Было и много выступлений, и много встреч с очень интересными людьми. Были и трудные моменты. Ну, вот такое ощущение, что 25-й год, он прям кипел, бурлил, был очень насыщенным. Чему вас научил 2025 год? И какой бы, возможно, совет бы себе вы дали из позиции сегодняшнего дня? Ну, у меня есть песня, которая называется «Жажда жизни». И вот я поняла, что я ее написала не зря, и этот год меня научил тому, что эту жажду жизни всегда нужно в себе сохранять и ни в коем случае не терять. Здорово, это тоже хороший совет для наших подписчиков. Какие планы у вас на 2026 год? Я бываю в штабе «Татар» по мере возможности, когда есть время. Хочу сказать, что здесь гостеприимная атмосфера, доброжелательная, все общаются, улыбаются. Здесь очень доброжелательная атмосфера, и, естественно, в 2026 году по возможности я буду бывать. Какие у вас планы именно в вашем творчестве? Мне хочется реализовать побольше песен. То есть песен написано много, они в очереди, просто ждут своей реализации. Желаю каждому загадать какое-то желание заветное, поставить цель, и чтобы обязательно все это реализовалось, все задуманное и самым лучшим образом.